Тигез ретлердә командалар әлем күтәрү хокукы үткән ел җиңү яулаган теннисчыларга бирелә һәм ачылу тантанасына килгән кунаклардан теләкләр яңгырый. Татнефть компаниясе буенча спартакиадалар 12 төр буенча үткәрелә. Өстәл теннисы буенча исә елның-елы Нурлатта. Я с большим удовольствием приветствую вас от имени компании «Татнефть» на сегодняшнем торжественном мероприятии. В первую очередь я хотел бы поблагодарить руководство администрации города Нурлата Нурлатского района, руководство МГДУ «Нурлатнефть» за то, что вот, как всегда, я могу так сказать, даже по-нурлатски гостеприимно принимает наших спортсменов. Я хочу вас всех поприветствовать от имени гостеприимного коллектива МГДУ «Нурлатнефть». Пожелать вам успехов. Тышта салкын һава тырыша торса да, уеннар бик кызу башланып китте. Ул бер вакытта 12 өстәлдә барды. Һәр командада 3 кеше. Катнаша 41 команда. Элек 39 команданы катнашканы. Быел яңа командалар килделәр беренче группага. Михаил Шипилов, Мария Лукьянова һәм Александр Голубев Нурлатнефть МГДУ командасы составында. Өчесе дә производствоның төрле тармагында хезмәт куя. Команда бу уеннарга бик яхшы әзерләнгән, ымтылышлары җиңү. Игра была очень напряженная. Уен бик киеренке булды. Көндәшләр көчле исәп, тигез, хезмәттәшләрнең җан атарларын көч бирү нәтиҗәсендә җиңдек. Благодаря поддержке. Я очень рада и довольна, что... Мин беренче уенның уңышлы булуыннан канәгать. Бу уеннар безгә ел буена җитәрлек позитив, кәеф, көч бирә. Заряд позитивный. Михаил Шипилов үз яшьтәге төркем уенчылары арасында икенче, Мария Лукьянова хатын-кызлар арасында 6нчы урында. Киеренке уеннардан соң беренче урынны Елхов нефть МГДУ теннисчылар яулады. Нурлатлылар бу юлы югары уен күрсәтте. Нурлатнефть МГДУ теннисчылары 41 команда арасында 6нчы урында.